Депутатлар milli kiyimler турында закон кабул итәргә җыена. Чиновникларын да milli kiyimlerden йөртмәкчеләр икән. Ниһаять безгә дә җитте milli kiyim бизгәге. Пальтоның да, куртканың да булсын milli бизәге. Депутатлар уйлансыннар, аларга наказ кирәк. Кытайлар тегеп бирсеннәр, срочно заказ кирәк. Түрәләргә milli шикмән, әлбәттә milli башмак. Депутатлар үзләре үк кияргә тиеш башлап. Депутатлар утырсыннар бары milli башлыктан, айырылып торсыналар чуаш белән башкорттан. Эшкә йөрсеннәр чапаннан, ярый камзол бишмәт тә, закон кушкач кими булмый берни эшләп тә. Чиновниклар һәм түрәләр йөрсен milli формадан, зур штрафлар салынсын чыкса milli нормадан. Депутатлар таләп итсен әйтик бухгалтерлардан. Хатын кызлары йөрсеннәр milli бюстгальтерлардан. Үзегез күреп торасыз, татарлык бит кими, хатыннар кызлар ник кими, матур milli бикини. Булмый milli бикинисез ни генә димәсеннәр. Әгәр milli булмый икән, бөтенләй кимәсеннәр. Мөгаен икеләнмичә хупларсыз мине сез дә, безнең milli кызларыбыз шибәр бер киемсез дә. Далой шитил киемнәре, киемнәр milli булсын. Әгәр инде milli булса, теләсән инде булсын. Килер бер көн, татар йөрмәс, раз эштән кушкансыз. Өйдә milli, ыек башсыз, тышта milli ыштансыз.